Идел суы ага торыр, дулкыннарын кага торыр. Хәерле кич, яшьләр! Сәлам, татар яшьләре! Сезне 24 татар яшьләре көннәрендә сәламләвебезгә без бик шатбыз. Сембер, Красноярск, Мәскәү бүген бирегә Россия төбәкләреннән иң каймак, иң яшь, иң талантлы татар яшьләре җыелган. Димәк, ел буе көтеп алынган, бер атна дәвам итәчәк, чын, милли татар рухында узачак татар яшьләре көннәре бүгеннән старт ала. Беренчедән, бу безнең өчен бик зур бәйрәм. Ел саен җыела алабыз икән, безнең элемтә дә булачак һәм киләчәгебез дә булачак. Чынлап та бу 24 тапкыр минем исемдә беренче татар яшьләре көннәрен уздырган вакытлар бик эчтәлекле, бик кызык, вакытында бик авыр вакытларда иде ул, ләкин яшьләр җыелып бик матур итеп аралашалар иде. Шуңа күрә мин уйлыйм, без дә киләчәктә дә бу татар яшьләре көннәрен тагын да бергәләп үткәребез, тагын да киңрәк җәелдербез дигән фикердә торам. Мин монда күңелдән үсәм, минем монда күңел елмая, күңел асылып китә дигән кебек. Вот. Мин монда гел дә елмаям, бием, җырлаем. Ну, как урысча сүзләр духовно восполняться итәм. Вот. Азак үзем өлкәгә кайтып, анда бөтен яшьләргә таратырга тырышам. Аларны чакырырга тырышам, бергәләп татар динен бит, ну, үзгәртергә, үзләре тоже үссеннәр дип, именно үзләрен телләрен онытмасыннар дип, бергәләшеп, җырлашып, гөрләшеп яшәргә. Беренчедән, быел татар телен белүчеләр күпкә күбрәк. Һәм быелгысы Идел яшьләр үзәгенең 15 еллыгын билгеләп үтү белән бигрәк тә истә калачак һәм әйтергә кирәк, бу киләсе узачак 25 еллык юбилейга да күпмедер дәрәҗәдә әзерлек. Шуңа күрә без инде быелгы татар яшьләрен җыйдык. Алар 7 көн дәвамында шушында елдагыча махсус программа буенча яшәячәк һәм без ышанабыз, монда алган энергия аларга бер елга җитәчәк. Менә ул программа буенча яшьләр нәрсә эшләячәк шушы 7 көн эчендә? Алар үзләренең проектларын тәкъдим итәчәк, алар экскурсияләр кылачак, алар биредә эшләячәк, алар мастер-классларда укыячак һәм бик күп мәгълүмат алачак. Менә сез бүгенге чыгышларның берсендә шундый сүз яңгырады. Без монда татар яшьләренә милли үзаңны аңлатачакбыз, күрсәтәчәкбез, үстерәчәкбез дип әйттегез. Шулай бит? Ничек итеп күрсәтәчәксез, ничек итеп үстерәчәксез милли аңны? Беренчедән, чит төбәкләрдә бүгенге көндә эшләп килүче проектлар нигезендә, чөнки без барлык төбәкләрдә яшәүче татар яшьләре бик актив рәвештә эшләп киләләр, шуңа күрә алар белем алмашачак, махсус флешмоб та оештырачакбыз. Быел һәрбер татар яшьләре көннәренә килгән делегат җырларга да, биергә дә өйрәнәчәк. Шуңа күрә үзаңны аны ничектер теге алып үлчәмгә салып булмый, әмма дә ләкин биредә без алар өчен орлык салып калдырачакбыз. Анысы 100%.